Мин яратам сине, Татарстан, Балпаннарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Яшерен батырын түгел, без авыл балалары, бәлки моның белән горурланабыздыр да. Һәм тагын бер горурлык, безнең иҗат кешеләренең 99%, бигрәк тә язучыларның, авылдан килгәннәр. Ул бәхет эзләп килү түгел, авылдан ныгып килү. Авылда безнең инде бөтен табигать кочагында үсеп, аның чишмәләрен, суларын эчеп, кошларын тыңлап име. Һәм шуңа күрәдерме, һәрбер язучы үзенең иҗатында авылны чагылдырырга тырыша. Ләкин һәр язучы үзенең авылын мактарга тырыша. Мактау түгел, сокланырга тырыша. Һәм килә бер көн, менә инде иҗат кешесе авылда ятып кына үсә алмый, авылдан чыгып китәргә тиеш. Һәм авылдан китүгә үк ул үзенең туган авылын сагына башлый. Менә шушы сагыну хисе, мин аны инде авылны югалту хисе дим, шушы иҗатка этәрә башлый. Дөресен генә әйткәндә, иҗатның нигезендә һәрвакыт аның югалту ята. Югалту әсәр тудыра. Югалту. Нәрсәне югалтасың? Авылыңны, сөйгәнеңне, якыннарыңны югалтасыңмы син? Фронтта югалтканмы син әтиеңне? Әйбәт. Һәммәсе иҗатның нигезендә. Хәтта поэзиядә шушы әйбер бар. Әгәр дә безнең шигърияттә агыла да болыт агыла дип яза икән анда Хәсән Туфан әйбәт, ул инде үзенең туган җирен югалткан диярлек име. Аның сагыну хисе. Әгәр инде без шушы җырларда эй сагынып җырлыйбыз кемгәдер, хәтта такмак җырласак та кемдер сагынып җырлыйбыз. Шуңа күрә язучы иҗатында төп менә тема шушы югалтудан килә. Ләкин һәркемгә үзенең авылы матур. Ничек язасың инде аны? Мәһдиев ул язганча әйбәт. Ул инде шушы Арча ягыннан чыгасы килми, шунда каласы килә кайтсаң. Әйбәт. Гариф Ахунов язса да Арча үзенчә. Әйеме. Моны менә безнең Шәлен инде ничек башка авыллар белән чагыштырасың? Татарстанда иң зур авыл. Мин аны инде бездә халык бик зур гәүдәле түгел. Бездә бер ике-өч көрәшче булгандыр инде алып гәүдәле. Калган халык бездә менә минем шикелле уртача гәүдә миндә инде. Әгәр без бик зур булсак, авылга сыймас идек. Аның кошлары да бәләкәй, аның сандугачлары да бәләкәй бездә, тургайлар да бәләкәй безнең име. Әйе, бәлки башка җирләрдә кемдер анда арттырып та язадыр, безнең тургайлар карга хәтле дип. Юк. Бездә менә таман гына халык. Һәм миңа язучы булыр өчен никадәр материал булган. Алар җыр телле. Сөйләшкәндә менә ниндидер киноя белән сөйләшергә яраталар. Хәтта күрешкәндә дә башта иңбашыңа сугып ала, аннан соң кулы суза, ни хәл корыч дип име. Ул миңа рәхәт. Башка авылга баргач, мин ниндидер куырылып калам кебек әйме. Мин авылымны эзлим, башка авылда да. Һәм бер хикмәт бар. Безнең Шәле авылы олы юл өстендә. Халык шуңа күрә мөгаен йөремсәктер бездә. Мин әйтмим инде, әбиләребез, бабаларыбыз колхоз базарына йөргәннәр, җәяү йөргәннәр име. Монысы аның инде башка, нужа монысы. Ә менә олы юл ымсындырып тора. Аннан өч якка китеп була хәзер. Кытайга да китеп була, Чаллы белән дә китеп була, Мәскәү ягына да качып була. Ләкин беркем качмый, Казаннан ары китми. Менә иҗат шушы авылдан башлана. Беренче хикәяләребез шушы авылдан башланган.